Яңа ел бәйрәме якынлашкан көннәрдә әтиләре махсус хәрби операциядә булган мәктәпкәчә яшьтәге балалар өчен чыршы бәйрәме үткәрелде. Бәйрәмгә 68 бала чакырылган иде. Әтиләре махсус хәрби операциядә булган мәктәпкәчә яшьтәге балалар өчен яңа ел бәйрәме Саба урта мәктәбендә үткәрелде. Балаларны, әниләрне, дәү әниләрне бәйрәм белән Саба районы башлыгы Рәис Миннаханов, Россия Федерациясе Федераль җыены Дәүләт Думасы депутаты Илья Вольфсон тәбрикләде. Бәйрәмгә тәрбияче апалары белән килгән балалар да шактый иде. Элемтәдә торабыз, әниләр белән сөйләшеп, балаларның кәефләре бик яхшы. Аллага шөкер. Алар әтиләрен сагыналар, әтиләрен көтәләр. Әтиләре кайтасы вакытта алар инде менә минем әтием хәзер инде кайтачак, әнинең туган көненә кайтачак дип алар үзләренең хәлләрен сорашып торалар. Алар телефоннан да сөйләшкәлиләр. Һәрберсе үзләренең әтиләренең хәлләрен әйтеп торалар. Илләребез тыныч булсын, күкләребез аяз булсын. Һәрбер кешенең әти-әниләре исән-сау булсын. Балалар кайгысы күрмичә, сәламәтлектә, кайгы-хәсрәт күрмичә яшәсеннәр. Бар кешегә дә шуны телибез, бәхет телибез барсына да. Әниләре белән сөйләшеп торабыз, әтиләре белән дә хәбәрләшеп торабыз. Все хорошо. Барысы да яхшы. Безнең Салат күпере садигыннан 13 баланың әтисе махсус хәрби операциядә. Аның 6-сы белән без инде бүгенге бәйрәмгә килдек. Бала чакта иң көтеп алган бәйрәм яңа ел. Балаларның күңелләрен Кар кызы, Кыш бабай һәм башка әкият геройлары күрде. Байлар сабасында яшәүче Ильяс Фәләхов та бәйрәмнең кадерле кунагы булды. Ильяс инде әтисенең капитан Илназ Фәләховның тизрәк алар янына җиңү белән кайтуын көтә. Ул бездә 22 елның мартыннан инде анда. Хәбәргә чыга, звонит итә, яза. Аллаһка шөкер. Икшермә улынан Лилия Фәрхуллина балалары Энҗе, Айлина, Илнур белән бергәләшеп килгән иде. Балалар өчен шын бәйрәм булды. Тирләп пешеп кар уенда катнаштылар, үз осталыкларын күрсәттеләр. Юсуф Алан авылыннан әнисе һәм әбисе белән килгән 7 айлык Солтан Хафизов бәйрәмнең иң нәни кунагы иде. Нинди генә авыр вакытлар булса да, сабыйларның балачагы онытылмаслык матур мизгелләр белән истә калсын өчен без өлкәннәр тырышлык куярга тиеш. Безнең бүген чарага 68 бала чакырылды. Шуларның 45-е безнең монда бәйрәмдә бар. Алар арасында иң кичкенә яшьтәге бала да килгән, ул 7 айлык бала безнең. Һәм без моңа бик сөендек. Балалар әни-әниләре белән килделәр һәм тәрбиячеләре белән килгән балалар да бар инде. Аларга бүген бүләк бирелә. Бу бүләкләр безнең Мәгариф министрлыгы тарафыннан әзерләнгән бүләкләр. Һәм безнең үзебезнең Рәис Нургалич тарафыннан әзерләнгән бүләкләр дә бар, һәм алар тапшырылалар. Бәйрәм соңында балаларга Татарстан Республикасы Мәгариф министрлыгы һәм Саба районы башлыгы Рәис Миннаханов тарафыннан әзерләнгән бүләкләр тапшырылды.